Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген безнең программада. Татар халкының бүйек улы Минтимер Шаймиевның юбилейы алдыннан. Мин аны беләдер, нинди аның тәэсире бар иде. Халыкка, анан дәүләткә. Урал татарларының 2022 елга эш планы. Менә татар оешмалары арасында нинди хәлләр генә булмасын, яшьләрнең үсеп килүе куандыра. Баймак районында Мир Хайдар Фәйзи истәлекләре. Аның эчендә нур уйный, ничектер үзе емир хәлдә булса да, ниндидер бер якты нәрсәдер баранда сакланган. Быел Башкортстанның Акмулла премиясы иясе Риза Магазов. Үткән гомерем, кабатлан эшләгән хезмәтләрем билгеледер инде, аларга файдасы тигәндер күрәсең. Якташларга шуңа күрә меңгә рәхмәтләр. Татарстанның алга китеше һәм бөтен дөнья татарларының берләшүе 90нчы елларга карый. Ул беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев тарафыннан алып барылган сәясәткә бәйле. Татарстанның дәүләтчелек кыруы, суверенитет өчен көрәшүе ничек алып барылган? Айзат Шәймәрдәнов ул вакытта Минтимер Шәймиевның сәяси киңәшчесе, тарихчы Рафаэль Хакимов белән очрашып, әңгәмә кырды. Вот моя мечта, что увидеть Татарстан близко к европейским стандартам, но при этом сохраняя евроазиатский менталитет. Шәймиев бик кулак салады. Ул президент икәнен, ул кабинетта утыра дип нашла дип уйлый. Ул яратадыр халык белән сөйләшергә. Бер вакыт без кайсыдыр авылдан кайтадыр командировкадан. Лайта, әле эш көне бетмәде. Кирип чыгыйк әле бу кибеткә. Якындагы бер кибет бар иде. Шунда ул борылды да, без туктадык, анда чират тора. Ул килде дә хатын-кызлар белән сөйләшә башлады. Ничек яшисез? Нәрсә сезгә кирәк, нәрсә юк? Кибеттә нәрсә бар? Кибеттә бер ни дә юк инде. Кылбаса булса, Аллага шөкер. Икмәк бар иде. Рафаэль Хакимов беренче президент Минтимер Шәймиевның 17 ел буе сәяси киңәшчесе булып эшли. Татарстанның иң авыр, әмма иң мөһим тарихи дәверендә бергә эшлиләр. Мы взяли на себя ту ответственность, никому которого еще не приходилось испытать в истории нашей республики. 1990 елда республика суверенитет игълан итә. Опасения развала России остаются, и они связаны с предстоящим референдумом в Татарстане. Тора-бара Мәскәү белән аралар кискенләшә. Иң авыры 1992 елда була. Нәкъ ул вакытта Татарстан үзенең мөстәкыйльлеге турында референдум үткәрә. Аны бөтенсен әйтеп тә бетереп булмый. Хызбулатов ул әйтте бит ни. Итәбез. Асып алабыз. И в клетки привезем Шәймиева дип. Турдан-тура әйтте бит ул аны. Аларның гаскәре торадыр. Мары авылында, Мары урманында. Икенчесе десантный дивизия. Ульян өлкәсендә. Шуңар ни хәтәр иде. Шәймиев ул вакытта нәрсә тойды үзендә? Без бөтенбез хафаландык. Ләкин без бит хаклы. Без законнарны ни бозмадык. Алар үзләре әйтә, суверенитет. Ельцинның хәтерләсәгез, улай, берите сколько хотите, сколько можете взять, сколько проглотите. Шулай булгач, без алдык, күпме безнең инде факт буенча бар иде. Шуны яздык, шартнамага керттек. Шулай булгач. Алар курыкты инде теге бүтән өлкәләр дә кушылыр дип, республикалар кушылып дип. Башта инде Башкортстан безнең белән бергә иде. Кайбер республикалар Кавказда, Якутиядә нитәдер безгә карап, Свердлов өлкәсе башта бер фронт бар иде. Ул безгә булышадыр. Аннан берсе төште, икенчесе югалды. Аннан калды фақат Башкортстан, аннан Башкортстанда нитте. Татарстан ялгыз калды. Ялгыз калдык.
Татар милли хәрәкәте ул вакытта тулы мөстәкыйльлек таләп итә. Минтимер Шәймиев Россиядә барлык татарларны берләштерергә, татарларның хукукын яклауга кирешә. Ул бит татар жанлы. Татар жанлы, авылдан чыккан, авылда үскән. Шуңар ул аны инде каядыр тотып торды үзенең татарлыгын. Мәскәү алдында да күренәсе килде инде менә шундай. Тыйнак кына булып, ул яктан. Ләкин татарлар бит анда митинглар булды. Митинглар, алар бер туктаусыз булды бит ул. Шартнаманы төзмичә ул бетмәде алар митинглар. Алар куркытты. Әлбәттә, власть курка митингтан. Мин әлбәттә куркмадым аңардан. Мин өзім де анда ердім енді. Бик аны яратмасам да, ләкин мен бит шунда енді тот ішінде еді, аның идеологы болып ердім. Шуңар мен аны біләдірім, нинди аның тәйсирі бар еді. Халыққа, анан дәүләткә, республикаға шуңар булсын деп енді ердім. Шәймиевнең сәясәтче буларак уникальлеге аңлатып, фикрен ачык итеп әйтүдә, дәлилләүдә. Ул бит аңлата. Нигә ул шундый максат куйган? Бөтенсе аңлашыла. Ул әллә нинди теге чеченлар инде алар аңлашыла. Үзен бүтәнчәрәк тотты. Алар да үзенә булышты. Монда чеченлар булгач монда шундый кыю корал белән сугыша торган. Амында тыныч кына аңлата бөтенсен, сөйләшә белә. Кануннарны бозмый. Шуңар аны мен уйлыйм, Рәсәй халкы да кабул итте дип, мен аны шикләнмим дә. Шикләнмим һәм яратты да дип. Аңар ышандылар. Менә ул ышандыра белә, кешене ышандыра белә. Бер синең белән сөйләшсә, син аңар ышанасың. Үзебез турында дөресен әйткәндә, без Россиядә беренчеләрдән булып, үзебезнең татар икәнебезне, үзебезнең тарихыбызны искә төшереп, чөнки ул катлаулы тарих. Кайчан соң үзебезнең татар тарихын язабыз? Безгә кирәк бит. Безнең бит татар тарихы булмады. Үзебез менә бөтенесен дөресен әйткәндә җыеп, чәчмичә, түкмичә, безнең тарихтагы урыныбызны башка идеологик яклардан чыгып без хәл итмәдек. Шул чаклы идеологик басымга карамастан, без бит хәзер менә аның турында уйламыйбыз да. Шатланып әле, ярый без моннан дөресен бу кабаладан ычкындык дип шатланып шитәсең, яшисең. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Казан. Пандемия дөньяны үзгәртте. 2020 елда катлаулы эпидемиологик вазгыять аркасында Свердловск өлкәсендә Татарстан Республикасының даими вәкиллеге һәм башка дәүләт оешмалары онлайн режимга күчте. Бу әлбәттә төбәкнең мәдәни-иҗтимагый тормышына чагылыш тапмый кала алмады. 2022 елда Свердловский татарларын ниләр көтә? Ул хакта киләсе видеоязмада сөйләрбез. 2 ел пандемия шартларында яшибез һәм эшлибез. Свердловск өлкәсендәге Татарстан Республикасы вәкиллегенә җыелып милләттәшләребез нәтиҗә ясады. Әлегә авыр чорга кадәр Свердловск өлкәсендә 100дән артык милли чаралар узса, бу 2 ел эчендә алар күпкә кимегән билгеле. Байтагы онлайн форматта узды. Быел исә Татарстан Республикасы катнашындагы сабан туйлар, балаларның ял лагерьлары, сәнәгать күргәзмәләре узармы? Анысын вакыт күрсәтер. Бер нәрсә билгеле, халык 2 елга гамәлләрен туктатты һәм бу аларны үзгәртте. Гомумән әйткәндә, әлбәттә пандемия үзенең тискәре йогынтысын эшләсә дә, Татарстан белән Урал төбәге һәр вакытта да оптимист булдылар һәм миңа калса, без бу афәтне, бу бәлане бергәләшеп йырып чыгарбыз дип өметтә калабыз.
Свердловский өлкәсендә күпчелек татарлар авылларда гомер итә. Барсының да интернетка тоташу мөмкинлеге юк. Шуңа да балаларны дистанцион укыту авыр узган. Ә менә Түбән Сирга районы Үрмәкүл авылында ачык интернетка керү мөмкинлеге булган. Менә бу елда 1-нче класста 4 бала булды. Ә инде 2-нче елда 2022 елда 1-нче класска 9 бала килә. Димәк, безнең мәктәп яши, авылыбызда яши. Авылыбызда яңа гаиләләр туып тора. Свердловский өлкәсендә 11 татар оешмасы бар. Билгеле, бу елларда аларның эшчәнлеге дә кимегән. Ничек кенә булмасын, алар аралашу өчен мөмкинлекләр тапкан. Яшьләр белән эшләү шулай ук тукталмаган. 2021 елны Березовский шәһәренең Курай халык ансамблендә балалар группасы барлыкка килгән. Барысы да Аллаһ Тәгалә канат астында. Сабантуйда да үткәрәсебез килә инде. Ул былтыргы Сабантуй шулай югары дәрәҗәдә үткәч, быел инде тагын да искәрәк күтәрәсе килә. Эшкуар дусларыбыз тоза саусындар. Чөнки аларның эшләре барса, безнең мәдәниятне дә этәреп алып барырга мөмкинчелек яхшырак. 2021 елның 27 мартында Екатеринбургта тантаналы рәвештә татар мәдәнияте үзәге ачылды. Урал татарларының яңа йорты эшмәкәрләр тырышлыгы белән булдырылды. 100 квадрат метрлы үзәктә милли бәйрәмнәр, татар рәссамнарының күргәзмәләре, татар телен укыту мөмкинлеге бар. Ашау бүлмәсе, китапханә урнашкан. Билгеле, бөтен шикләүләрне күздә тотып, төрле кул эшләре түгәрәкләре, татар телен укыту, татар концертларын, киноларын карау оештырыла. Җәй көннәрендә татар яшьләре форум уздыру турында хыяллана, тик әлегә билгесезлек. Менә татар оешмалары арасында нинди хәлләр генә булмасын, яшьләрнең үсеп килүе куандыра. Яшьләребезнең күбесе бәлки әле туган телне белмидер. Күп кенә буыннар бәлки телне югалткандыр, һәм шулар аркасында бәлки күп кенә яшьләребез ассимиляциягә бирелгәндер. Әмма татар өчен борчылып, Канында татар кайнап, татарны күтәреп йөрүче яшьләребез бар. Ансы да куандырды. Пандемия аркасындагы шикләүләр тәмамлануга Свердловский өлкәсенең татар оешмалары кабат эшкә тотыначак. Иң беренче данлыклы Урал сандугачы фестиваленең 15 еллыгы, Саф Шишмә газетасының 20 еллыгы һәм Урал татарларын танытучы Яңа гасыр телерадио компаниясының бүлекчәсенә 15 ел. Ләйсәнә Сыдырдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердловский өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Баймак районында Мирхәйдар Фәйзи истәлекләре. Аның эчендә нур уйный, ничектер үзе емер хәлдә булса да, ниндидер бер якты нәрсәдер бар анда сакланган. Быел Башкортстанның Акмулла премиясы иясе Риза Магазов. Үткән гомерем кабатлан эшләгән хезмәтләрем билгеледер инде аларга кояс дигәндер күрәсең. Якташларга шуңа күрә мин рәхмәтлмен. Галия Бану, Аккалфак, Асыл яр. Татар милли музыкаль драмасына нигез салучы Мирхәйдар Фәйзинең пьесалары бүген дә театр сәхнәсеннән төшми. Драматург Баймак районы Юлык авылында 3 ел яши. 100 ел элек шушы авылда булган Мирхәйдар Фәйзи турында үз хатирәләрен җирле халык хәбәрчебез Гөлдар Хафизовага җиткерде. Баймак районындагы бердән-бер татар авылы Юлык. 7 кичкенә урамнан торган әлеге төпкел җирлектән берничә дистә танылган кеше чыккан. Алар арасында дин һәм дәүләт эшлеклеләре, галимнәр, фән докторлары, композитор һәм артистлар, атказанган укытучылар, Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт орденнары кавалерлары. Исемлектә Мирхәйдар Фәйзи дә бар. Драматург, шагыйрь, биредә 3 ел гына яшәсә дә, Юлык халкы өчен ул үз туган кеше. Закир Әмиев уны баягы кызылдар, революционерлар эзәрлекләмәһен өчен Мирхәйдар Фәйзине төпкөл авыл мына Юлыкка ебәрә. Танылган драматургның төпкөл авылга килүе турында тагын бер фараз бар. Китаплары югалмасын өчен уны Рамиевлар, Закир һәм Шакир Рамиевлар уны алып киләләр инде монда. Орския ягыннан ул Юлыкны яратып килә. Мирхәйдар Фәйзи алдан баягы кешеләре белән таныш булгас, мин күңелемнән нык төбәп килдем ди Юлыкка. Февральдә килә ул 19 елның кышкы февралендә сатлама суыкта шунда клип төшерәләр. Ошо зданиягә алып керәләр аны. Һәм ул ошыннан башлап 21 елга тиклем, көзенә тиклем эшли. Ул
Башта бу бина Мәхмүд исемле сәүдәгәр йорты иде, ди Дилбәр Рауил кызы, безне аның тарихы белән дә таныштырып. Бабайым сөйләп калдырган инде, юма вакытында мәсҗидкә үткән кешеләр караса, шунда матур дип татарса киендереп, 7 кызын утыртып куя иде шул бабай. Шул сәүдәгәр бабай инде, Мәхмүд Айдыр дип уйлыйбыз. Шуларның бер сукыр әбие булган. Ул сукыр әбие генә турып калган, репрессиягә эләкмәй, шул балалары белән, biz кызлары белән моны алып киткәннәр дә, шуннан башка аларны белгән кеше юк улар турысында. Революциядән соң сәүдәгәрне йортыннан гына түгел, авылдан да куалар. Дини кешеләргә басым башлана. Рәмиевләрнең мәчеттә булган бай китапханәсе шушы йортка күчерелгән. Мирхәйдәр Фәйзинең шәһәрдән төпкөл авылга килүе турында 2 фаразда дөрес булыр. Аны бирегә җибәргән Закир Рәмиев, күрәсең, драматургның куркынычсызлыгын да, китапхананың бөтенлеген дә тәэмин итәргә тырышкандыр. Шулай итеп, 1919 елның февраленнән Мирхәйдәр Фәйзи биредә китапханәче булып эшли башлый. Аңа тиктемдә Мирхәйдәр Фәйзи юлык кешеләр белән таныш була. Ул да булса, ул кеше инде Вафа Әдһәмов. Ул уның Галибановда Хәлил образының прототипы. Улар унда армия сафына еллар алдыннан раскрутта танышкан булалар. Һәм ул Вафаның гармунда уйнауына Мирхәйдәр Фәйзи бик гашык була инде. Минем күңелемә нык килде инде. Үземә герой эзләгәндә инде шул Галибанов әсәренә шуны алдым инде. Төп герой итеп. Мирхәйдәр Фәйзи бында килеп берничә ел эшләй, яшәй, шунда яшьләрне әүземләштерә, улар менән кружоктар эшләй, түңәрәктәр эшләйләр, яшьләр спектакльләр куялар. Яшьләрне берләштереп, ул авылның мәдәни тормышында да, җәмәгать эшләрендә дә актив катнаша. 1921 елның көзендә аны кулга алалар һәм ябалар. Шул Ташкентта ул ябылып утыра. Уны азырусы дип шул бер килке советласына каршы кешеләр йыелышып, уны төндә ябып куйлар. Мирхәйдәр Фәйзинан да япкас, уның бергә йөргән иптәшләр аны бердә ташламыйлар. Уңа ашарга килделәр ди. Мин бабаем сөйләп калдырган инде әниемә. Таяк усына тыгып, караусыларны бер яктан улар теге яктан сөйләндереп торганнар, бер яктан баягы таш зданиедә тишек табып, шул тишеге бар иде, шул ишегнең бер тишегеннән генә ашарга биргәннәр. Шуны атырга дигән карасыкканда кызыллар килеп, Мирхәйдәр Фәйзине коткарып алып калалар. Шуны азактан монда эш айланды инде дип Темескә китә. 3 ел гына яши Мирхәйдәр Фәйзи юлыкта. 100 ел элек 1922 елда китә ул бу авылдан. Башта Темескә юнәлә, аннары Казанга. Вафатына 2 ел кала Фәйзи Баймак районына килә. Баймакның туганнар кабере янында җирләнгән ул. Шәһәр матбугат йорты янында драматург бюсты урнаштырылган. Мирхәйдәр Фәйзи исеме белән аның яшәгән урыннарында урамнар аталды. Шул исәптән Юлык авылында да. Мәдәният йортында драматургка истәлек тактасы куелган. Безнең мәктәп Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге юлык төп белем бирү мәктәбе. Шуннан соң уның премияһы булдырылды. Ул аксаны безгә силсәвит бирә. Шуннан соң кайдыр өлешен укытучылар без акса яябыз да, шул балаларга иң яхшы укыган менә өлкән класстардан, урта класстардан һәм бәләкәй класстардан берәр укучыга шулай бирәбез ел һайын. Юлык кешеләре Мирхәйдәр Фәйзи истәлекләрен кадерли һәм мөмкин кадәр саклап калырга тырышалар да бит. Менә бу здание хәзер утырайын ташланды хәлдә. Онда шул музей эшләгәндә бик ару булыр дип уйлаган якта, менә мәрхүм булып калды инде. Фидай Хайбулла улы Абубакиров артыннан йөреп тә карады, бер нәрсә дә килеп сыкмады инде вакытында. Әле ул тиклем ул вакытта ташландык та түгел әле. Хәзер аның хәзер бикләп алганнар. Эсенә керсәң, анда идәннәре емерек, алтын эзләгәннәрме, тәзрә башларында емереклек, барыбер да ниндидер нур уйнап тора инде. Мин былтыр кердем, кышкысын шул сорагаслар, фотосын ибәрегез дип. Аның эсендә нур уйный, ничектер үзе емерек хәлдә булса да, ниндидер бер якты нәрсәдер бар анда сакланган. Халкының язмышлары белән үрелгән бу төпкөлнең 2 гасырдан артык тарихында Мирхәйдәр Фәйзи истәлеге якты сәхифәләрнең берсе ди юлык кешеләре. Башкортстанның Баймак районыннан Гөлдар Хафизова, Татарлар.
арабыздан аданнар күп, уку сирәк. Татар, башкорт, казак халыкларының уртак шагыйре, мәгърифәтче Мифтахетдин Акмулла тууына 190 ел тула. Тарихи вакыйгаларга караганда, әлеге шәхес Башкортстанның Миякә районы Туксанбай авылында үсә. Инде 30 ел элек күрше төбәктә Акмулла премиясе булдырыла. Әлеге премия фән һәм әдәбият өлкәсендә уңышларга ирешкән шәхесләргә тапшырыла. Быел исә Акмулла премиясе милләттәшебез галим Риза Магазовка тапшырылачак. Сүз Миләүшә Латыйповага. Мифтахетдин Камалетдинов, ягъни Акмулла, төрки дөньяга киң билгеле шәхес. Тугандаш татар, башкорт, казак халкы аны үзенең шагыйре дип саный. Акмулланың милләтенә кагылышлы сораулар күп булса да, Миякә районы Туксанбай авылында үсүе тарихи чыганаклардан мәгълүм. 40 ел элек әлеге авылда мәгърифәтченең музее ачыла. Быел шагыйрьнең тууына 190 ел тулу уңайыннан төбәктә һәм районда төрле чаралар үтә. Музейга килгән кунакларга экскурсиялар оештырыла. Туксанбай авылында оешкан хатын-кызлар төркеме чыгышы очрашуга тагын да ямь өсти. Әлеге ансамбльдә авылга килен булып төшкән дәртле күңелле милләттәшләребез дә бар. Туксанбайга 24 ел элек килен булып төштем. Әлшәй районыннан мин үзем ошо коллективта рәхәтләнеп йырлап йөрим инде. 1989 елда язучылар, фән әһелләре, журналистларның иҗатын көчәйтү максатыннан Миякә районы хакимияте тәкъдиме буенча төбәктә Мифтахетдин Акмулла исемендәге премия бирелә башлый. 32 ел дәвамында премия сәнгать һәм әдәбият өлкәсендә уңышларга казанучыларга тапшырылса, быел бәйгегә үзгәрешләр кертелгән. Тарихи мәгълүматларга караганда, киң кырлы талант иясе Мифтахетдин Акмулла халыкларны берләштерүче шәхес буларак та билгеле булган. Гасырлар узган саен аның миссиясын дәвам итәләр. Быел Акмулла премиясын милләттәшебез билгеле галим табиб Риза Магазов алган. Аны Башкортстанның Фәннәр академиясенә нигез салучы дип атыйлар. Күренекле табиб галим Риза Магазов чыгышы белән Миякә районы Ишле авылыннан. Озак еллар туган җирендә күз табибы булып эшләгәннән соң 13 ел буена республиканың үзәк клиник дәваханәсенә җитәкчелек итә ул. 1978 елдан башлап тормышын фәнгә багышлый. Шушы институт сывороткалар, вакциналар җитештерү буенча ул эшләгән вакытта зур казанышларга иреште институт. Көп эшләр башкарды. Бер гади генә институттан ул бөтен әйтегендә үзебезнең Россиядә, Башкортстанда билгеле булган медучреждениеларга әйләнде. Алиф ул алифбадагы беренче хәреф. Ул җир йөзендәге адәми зат Адам алейһиссаламның исемедән шушы алифтан башлана. Риза Магазов бик күп исемнәргә һәм орденнарга лаек шәхес. 150дән артык гыйльми хезмәт авторы ул. Быел милләттәшебезгә 90 яшь тулды. Көтмәгәндә, уйламаганда якташлар шулай олылап бөек Акмулланың премиясын миңа бергә булганнар. Күрәсең, үткән гомерем, кабатлан эшләгән хезмәтләрем билгеледер инде аларга каясы дигәндер күрәсең. Якташларга шуңа күрә мин рәхмәтлемен. Менә рәхмәт шөкере кварт дип тормаганнар әле. Кот барсыдан дәшеп шакырып зурлаганнар. Аны зурлаганга яшьләргә үрнәк булып тора инде ул. Акмулла премиясын алучы һөнәрияләренең исемлеге киңәю сәбәпле җиңүчеләр арасында милләттәшләребез саны тагын да артыр дигән өметтә калабыз. Башкортстанның Миякә районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Туган телем, газиз телем, син галәмнең ачкычы. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз. Әлмәт такталары мин аңладым инде, ул безнең бик озак тарих булачак. Теге бер көн эчендә генә хәл итеп булмаячаганы. Хәтта без менә әгәр дә инде шушы канунны кертсәк тә, безнең электрип кенә аларга торалар. Менә сез күргәнсездер, мәгариф өлкәсендә безнең мәгариф идарәсе җитәкчесе 35% рус балаларының татар телен сайлауы сөендерә, менә инде 17% татар балаларының урыс телен
сайлауы сораулар тудыра деген жүмле дә бөтен федераль матбугатта дөнья күрде. Әлбәттә, инде без менә күп милләтлелек, барыбер шушы толерантлык дип әйтәбез икән, әйме монда бит шул куркыныч та бар. Әлбәттә, син җитәкче кеше буларак уйлыйсың, бу якны да торга, чөнки тынычлык ниндидер баланс сакланырга тиеш. Әлбәттә, теге син татар активисты дип кенә эшне бузып та куярга мөмкинсең.